Tegene telefon söyle. Короче, неге bir mujik oynuq paketi ekan da. Xotini yana serkasi kelganingda. Serkasi kelganda. Ha, motorni aytib kisuzdirib atganda, kitilmaganda xotini qo'yib kira. Ay, iri qo'yib kira xotini yanına. Ney, hozir bitindi. Tege серкасы здоровый болсын деп, гөдәй здоровый. Ар тигинде ири кайтып кирәде, карый сум зурлык, тиги ботинка. Моның нәселендә дә юк мондай ботинка размер. Бу үзенеке мәсәлән бер 30-38 булса, моныкы кадәр почти 50 размер. Кайтып кирә бит инде, кытырып бит. Все, каяу, мияка бәреп үтерә, мияка алай итәм тигинде. Бүлмәсенә кип кирә, тигинде здоровый мужик, тигинде 2 метрлы тырып баса да тиги хатының мужигын тартып алып күтәрәде. Петр залга барып неге камерның уртасына уртада данк иттереп и түгәрәк сыза. Не дай бог шушы түгәрәктән бер генә тапкыр аягыңны чыгарасың. Урталай земдә сындырып диде. Оңладыммы диде. Мискин үзенә кайткан мужиге оңладым дип әйтә. Үзенең иендә камерда түгәрәктә утыра икән. Хәзер бер мәлне бу мужик истеричный килә башы короче. Килә, теге любовник чыга да. Нигә киләсең дип әйтә. Югетин дип әйтә. Нигә киләсең? Нигә киләсең? Югетин дип әйтә. Әгәр хәзер әйтсәң, менә әйтсәң, хәзер шәп китәм иңнән и бер кашанда хатын янына килми сүз бирәм дип әйтә. Ярар әйтәм, сез тигәндә хатын белән ялы тик аткан арада мин теге түгәрәктән эш тапкыр аягымны чыгарып дип әйтә. Нәрсәгә дә шатлана бардылар.